Оппак күгәрченнәр белән озатылып, Ил-2 самолеты күккә ашкына. Безнең Муса батырыбыз да шулай ашкынып яшәгән, көрәшкән, җиңгән. Батырлар бит җирдә күп булмыйлар. Алар охшар сирәк җимешкә. Муса дигән шундый батырларның берсе туган аның илештә. Ходай аны җиргә биреп торган, сакласын дип халкын һәм илен. Данлы Муса диләр илешлеләр, иләкшиде батыр егетен. Рәхмәт сиңа, нурлы йолдыз Муса, туган илнең батыр егете. Безнең өчен Муса Гайса улы, илешебез Муса Җәлиле. Геройның кеше туган ягы булган Бишкурай авыл биләмәсе халкы да бүгенге көндә аның белән чиксез горурланып яши. Скверны ачу тантанасында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, Бишкурай авыл биләмәсе башлыгы Эльвир Хамидуллин, Муса Гәрәев исемендәге кооператив җитәкчесе Илгизәр Хамидуллин, авыл халкы һәм укучылар катнашты. 2021-22 елларда Бишкурай биләмәсендә нинди генә мероприятие үткәрелсә дә, без аны легендар якташыбыз 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гайса улы Гәрәевнең 100 еллыгына багышлап үткәрәбез. Бердәм Россия партиясының федераль конкурсы шикләрендә җәмгыятебез иң мөһим проект конкурста геройлар тематикасы белән катнашып, җиңеп 200 мең күләмендә грантка ия булды. Шарада Муса Гәрәевнең авылдашлары аны җылы сүзләр белән искә алып, кызыклы хатирәләре белән бүлеште. Муса кайткан, мин дигенергә тотындым хәзер әйберне. Шуна хәзер килеп керде бу япь-яшь кенә матур, галапан чәче бизгә матур. Шуна мин курыктым инде. Шуна без ди хәзер бәрәң алабыз да, бәрәң алышабыз да, кайтып китәбез, син сат ди. Шуна мин дә рәхәтләнеп сатырга тотындым, әйберләр бетсә. Муса абый өйеннән просто киемнәрне киеп чыкты да аларга китте. Шуна хәзер атны дигәр вакыт итте бит. Мин дигәр белмәйм. Муса абый атны китте, әйберләрне киеште, капканы ачты. Шуна мине чыгарып дигәр. Рәхмәт Муса Гәрәев абый дигәнмен. Скверны беренче көннән үк үз кулларына корал тотып эшләп чыккан уңган егетләр Венер Фатхиев белән Раил Шарафиев рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Венер Хамадзакирович белән шушы самолетны үз кулыбыз белән простой торбадан бөгеп эшләдек. Венер Хамадзакирович миңа помогает инде. Шунда бөгешергә варит кенә тотышып тора инде. Шунда сварка эшләре дә, буяу эшләре инде. Муса Гәрәевнең исемен мәңгеләштерү буенча туган ягында Уфада байтак кына эшләр башкарыла. Ул бөек җиңү көнендә генә искә алына торган шәхес түгел. Аның исеме республика район тормышында һәр көнне яңгырап торырга хаклы, дип билгели Фауил Гыйлданов. Елларда бит инде Муса Гәрәевка игътибар әзәйде. Шуңа инде менә бу Бишкурайда башлану шушы бәйрәмнең ул үзе бер мәртәбә. Муса Гәрәевка килгәндә инде минем әнкәй Гайша ягыннан без бер нәселдән, Әҗмәт нәселеннән керәбез инде. Муса Гәрәев кебек очучы ул Башкирияда түгел, Россиядә берәү дисәң дә була. Әлбәттә, әлеге башкарылган хезмәт беренчедән тарихи урын булса, икенчедән авыл халкы һәм килгән кунаклар өчен менә дигән ял урыны. Киләчәк буында бу сквер патриотик хисләр уятып, герой хакында дан сөйләячәк. Бұл скверның асылуы зур әһәмияткә ия. Чөнки хәзер Муса Гәрәевтән үзе тере килеш, осрашып белгән кешеләр бик әз. Тарих онытылмаһын. Тарих һәр вакытта яшьләргә бирелә барган өчен. Бұл скверның әһәмияте, тәрбияви әһәмияте мөһим дип уйлыйм. Чөнки безнең авылның бөтен республика тараткан шәхес онытылырга тиеш түгел. Яу юлларын бөркеттәй һавада узган якташыбыз хакында хәтер ил тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Муса Гәрәевтәй каһарманнарыбыз кеше хәтерендә мәңгелеккә әйләнә. Безнең горурлык, безнең легенда.